Күркәм гадәт буенча Габдулла Тукайның туган көнендә аның исемендәге дәүләт премиясына ия булган лауреатлар исемлеге билгеле булды. Кремльдә республикабызның олы бүләгенә лаек булучыларны тәбрикләделәр. Чарадан Өзелә Батырханова репортажы. Тарихка күз салсак, Габдулла Тукай премиясы 1958 елның 8 апрелендә гамәлгә кертелә. Әлеге соллы дәрәҗәле премияны быел милли мәдәниятне үстерүгә зур өлеш керткән 4 шәхескә тапшырдылар. Алар шагыйрь Ләис Зөлкәрнәй, сынчы Кадим Җәмитов, Татарстан Республикасы дәүләт хоры җитәкчесе Миләүшә Тәминдарова, язучы, тәрҗемәче Борис Вайнер. Әлбәттә, менә шушындый кешеләребез Тукай белән бәйле премиябез, ул иң югары премия. Һәм без бик шат менә бүген сезгә шушы матур бинада шушы премияларны тапшырырга. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Лауреатлар исеме алдагы көнне үк Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе буенча комиссия утырышыннан соң билгеле булган булса да, бүләкне үз кулыма алмыйча ышанмадым дип, хис кичерешләре белән уртаклашты Кадим Җәмитов. Шуннан соң да менә моны кадагаш кына инде миндә эшкә җан кирип китте. Шану инде дөресендә чын мәгънәсендә шандым инде. Ләис Зөлкәрнәй өчен бу күптән көтелгән шатлыклы һәм бәхетле мизгелләр. Мине моңа иретмәделәр премиялар биреп. 50 ел буенча әйтсәм дә. Менә минем беренче капсымга үләгем бар, Тукай премиясе. Чөнки татар шагыйрьләр моннан да югары бүләк юк. Иң зур бүләк Тукай бүләге. Миңа аерыштым Аллага шөкер. Татарстанның халык артисты Миләүшә Тәминдарова Тукай сүзләре белән күңелемдә бәйрәм бүген дип җавап бирде. Безнең Тукайыбыз шундый якын, шундый безнең туган шикелле. Мин бит Арча районыннан. Так что туган, в общем-то. Бик рәхмәтләр укыйм. Республикага, мәдәниятемә, балаларыма. Быел Габдулла Тукай премиясы лауреатларының һәр кайсына 1 миллион сум акча тапшырылды. Айзилә Батырханова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.